Hayırlı kişisiz Müslüm televideniyesi topşuların koruyusuz yanılıklar çağrılışı bilen studiyada min Rib Mavzalova jirligimizde bulgan vakıйgalar turunda kıskaça. Bugün İski Qoramalı Oğul jirliginde köşme seminar kengäşme ötdi. Onda rayon jetekçiligi, oğul başlıkları, mektep direktorları katnaştı. Jirlikdagi hökümet programmalары negizinde hem halktan jıyılgan özara salım okşası hesabına tüzüklendirilgen sotsial obyektlarını özek maydançık hem tüzülüş işleri başlanıp ketken yol parkın qarag'andan soň seminarda katnaşuşylar bilen Köbek Orta Mektabinde kengäşme uyuşturuldy. Семинар кеңешме эше Яңа Карамалы авылында башланды. Биредә кунаклар хөкүмәт программалары һәм халыктан җыелган үзара салым акчасы хисабына төзекләндерелгән объектларны карады. Түреш авылында булганнан соң Иске Карамалыдагы үзәк мәйданда башкарылган эшләр бу җәйдә нигез салынган ял паркында игътибардан читтә калмады. Авыл клублары программасы кысаларында капиталь ремонт үткәрелгән мәдәният йорты һәм китапханә, аның белән янәшә урнашкан музейда кунаклар озаккарак тукталды. Үзара салым акчасы хисабына төзекләндерелгән биналарда кунакларда кызыксыну уятты. Соңгы вакытта бик күп эшләр эшләнгән, үзара салым акчасында керткәннәр күп эшләр эшләнгән. Хәзер инде менә бүгенге көндә карадык, яңа парк төзелгән. Яңа парк инде бу соңгы вакытта авыл җирлекләрендә була торган иң күп безне привлекать итән яңарышларның берсе. Монда шул парк içinde урнашкан җирлек binası da, Avul Sovyeti җирлеге binası da һәм инде бөтен төрле яшьләр җыелып утыра торган биналарда Җирлекнең 4 авылын карадык. Менә Яңа Карамалы авылына бардым, андагы авылның төзеклегенә шаккаттым, чыннан да тырыш кеше яши икән фикер калдырды. Үзара салым акчаларын авылны төзекләндерү өчен, матурлау өчен кулланганнар. Һәйкәл мәйданын карадык. Бик төзек, бик матур. Семинарда катнашучылар соңыннан Көбек Урта мәктәбендә узган киңәшмәдә авыл, аның бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышты. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидов белем бирү системасында алдагы берничә елга көтелгән фаразлар белән таныштырды. Мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Салихҗанов соңгы елларда авыл клублары һәм мәдәният йортларын төзү-төзекләндерү өчен республика һәм район җирле бюджеттан бирелгән финанс чыгымнары белән таныштырды. Тормактагы проблемаларга тукталды. Район башлыгы Рамил Муллин семинар кеңәшмә эшенә йомгак ясады. Райондагы демографик хәлгә бәйле авылларыбызның киләчәге турында уйланырга чакырды. Әлфинур Даңманова, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Мөслимгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров килде. Аның белән Рацион акционерлык җәмгыяте җитәкчесе Денис Самодуров та бар иде. Башка кунакларын район башлыгы Рамил Муллин һәм Август компаниясының бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре буенча бүлек җитәкчесе Айдар Галәүддинов озатып бирде. Кунаклар Мөслим белән танышуны Агромастер җитештерү компаниясыннан башлады. Алар җитештерү саклары, металл кизүче лазер станогы һәм немец роботышы белән таныштылар. Марат Җаббаров компанияда җитештерүче Т-360 шарнирлы трактор янында озаккарак тукталды. Аның кабинасына утырып җиһазланышын карады. Чираттагы тукталыш Дамир Җангәрәевнең Шайка фермер хуҗалыгында булды. Инкубатор һәм йомырка салучы тавыклар торагын караганнан соң кунаклар Август Мөслим агрофермасының үрәзмәт бүлекчәсенә товарлыклы сөтчелек комплексы төзеләчәк урынга килделәр. Элеккеге җәйге лагерь урынында сафка басачак 2400 баш мөгезле эретерлеккә исәпләнгән комплекс роботлаштырылган булачак. Объектка 1 миллиард 200 миллион сум инвестиция кертелеп, биредә балалар ризыгы ясауда кулланырлык сыйфатлы шимал җитештереләчәк. Төзелеш эшләренең беренче этабы быел ноябрь аенда башланып, 2020 елның ноябрь аенда төгәлләнәчәк. 1200 башка исәпләнгән турак сафка басачак. Танталарның шараны ашып, муниципаль район башлыгы рәхмәт сүзләрен җиткерде. Авыл хуҗалыгы районы, аның инде яшәве, тормышы, җир белән бәйле, авылларның тормышы белән бәйле, һәм әлбәттә монда авыл хуҗалыгы торышы, аның юнәлешләре, ул инде шушы җирнең киләчәге белән бәйле. Шуңа күрә сезнең шушы игътибар белән киләчәктә безнең шикелле җирлекләргә игътибар итеп алып барсак, монда бездә киләчәк була. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров мөселманнарга матур эшләр һәм нәтиҗәле хезмәт теләде. Башлаган эшне матур итеп эшләп чыгып, матур итеп бетереп, матур итеп бергәләп ачып, киләчәктә дә шулай Мөслим районы матур итеп бөтен безнең показательләр буенча үсәргә тиеш, матур итеп Мөслим халкы киләчәктә матур итеп тагын да яхшырак итеп яшәргә тиеш.
Август компаниясының бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре буенча бүлек җитәкчесе Айдар Галәветдинов та бердәм эшчәнлек өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Котлау һәм тәбрикләүләрдән соң Марат Җаппаров һәм Айдар Галәветдинов комплексның салыначак беренче ташына мәгълүмати такта беркеттеләр. Тантаналы чарадан соң министр Марат Җаппаров очрашуда катнашучы Мөслим районы авыл хуҗалыгы формированиеләре җитәкчеләре һәм вәкилләренең сорауларына җавап бирде һәм Мөслимдә алган тәэсирләре белән уртаклашты. Безнең республикада ташландык ферма бар, бик күп, 1600 тирәсе ташландык ферма бар. Мөслимдә бүген ташландык фермалар юк дип әйтеп була. Һәрберсенең хуҗасы бар. Именно тавык үстерү, тавык ите үстерү белән шөгыльләнә. Андый пример бу бик яхшы. Без бу эшне хәзер калган районнарга да бу информацияны биреп, әйтеп, авырмында килеп, өйрәнеп эшләргә шундый планнар минем бар, шулай итеп эшләргә. Әйе, мөслимләргә киләчәктә дә министрның теләк киңәшләрен тотып, алга таба да авыл хуҗалыгы тармагында матур күрсәткечләргә ирешергә насыйп булсын. Фәридә Гайнтинова, Вадим Меңнебаев, Мөслим телевизиясе. Районда бертекле культуралар урагы төгәлләнүгә шактый вакыт узды. Ә инде бертек өчен кукуруз, көнбагыш һәм рапс кебек соңгы культуралар үстергән хуҗалыкларда әле урак дәвам итә. Август Мөслим агрофирмасында да комбайннарның эштән туктаганы юк. Безнең иҗат төркеме узган атнада рапс басуында барган урып җыю эшләрен төшереп кайткан иде. Агрофирмадан Әлфинур Нугманова репортажы. Августлылар быел да югары табыш китерүче культураларга өстенлек бирде. Чәчү структурасында күп керем китерүче майлы культуралар мәйданы зур урын алып тора. Орлык өчен үстерелүче көнбагыш мәйданнары узган елгыдан 3 тапкыр диярлек арттырылган. Техник культуралардан соя, люпин, бертек өчен кукуруз да үстергәннәр. Быел рапсны 5000 гектарга якын иткәннәр. Аны суктыруны узган атнада төгәлләделәр. Без барганда Елгабаш авылы янындагы 540 гектарлы басуда 5 комбайн хәрәкәт итә иде. Елгабаш отделениесінің 540 гектарлы басуы рапсының соңғы участокларын алып бітіріп барабыз. Бұл басуда 5 комбайн эшли. 5 комбайннан 2 лилияни юлга чыгарып тора, 3 флегел КППга ташып торалар инде. Алай өзеклек юк, комбайннар түзүк. Ватырларсыз эшләр пока. Алым киңлеге 9-11 метр булган класс һәм торум комбайннары эшчән кырмыскалар кебек туктаусыз хәрәкәттә. Комбайнчылар көньяк көнбатышта куерган яңгыр болытлары килеп җиткәнче эшне төгәлләргә ниятли. Бу елгы урак бик рәхәт урак булмады инде. Яңгыр да яңгыр. Безгә комбайннарга эшләргә булса бит инде. Яңгырны тоткарлады инде, узакка китте бит. Ә менә бу культураларны соңарда дип буламы, или вакытмы? Юк та, рапска соңар дип әйтеп булмый монда. Алар да клейләрен, ниләрен типтеләр, менә каршы кызлар рапс бер кыелмаган, бер нитмәгән. Нормально үтне. Ташучылар комбайннар эшенә тоткарлык тудырмый. Кыр караплары бункер тулуны искәртеп сигнал уты кабызуга тизрәк килеп тә җитәләр. Август агрофермасында бүген кая карама энергоресурс саклауга нигезләнгән егәрлекле техникалар эшли. Климат контроль дигәндәй, алай исе түгел, салкын түгел, тудан түгел, тавыш түгел, безгә алып кешегә инде хәзер. Бу уракта ниләр эшләдең? Менә бу сезонда нинди эшләр башкардың? Бу сезонда убаркада ядык инде. Икмәк шушы ни белән. Икмәк ташыбыз, басудан алып чыгабыз. Төрле газык әзерләүдә катнаштыңмы? Әле менә силосны яңа бетереп кире монда килдек. Кукуруз салдык та. Бүген комбайннар бертек өчен үстерелгән кукуруз басуында эшли. Әле соя культурасын аласылары 3475 гектарда үстерелгән көнбагышны суктырасылары бар. Көннәр генә аяз торсын да, күп көч түгеп үстерелгән культураларны югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Әлфинур Нугманова, Вадим Меңнебаев, Мөслим телевизиясе. Олы Чакмак авыл җирлеге нәтиҗәле эшләүчеләрдән санала. Үз эшенә бер авылны гына алса да, күрсәтерлек эшләре бар. Олы Чакмакның яшәеше, җирлектәге яңалыклар турында Фәридә Гайнетдинова репортажы. Башка җирлекләрдәге кебек, Олы Чакмак авыл җирлегендә дә соңгы елларда авыл халкының тормыш конкурсын яхшырту, җирлекнең йөзен үзгәртү максатында күп эшләнә. Җирлек бүген нинди сулыш белән яши, халык канәгатьме? Булар хакында җирлек башлыгы Илнур Габидуллин сөйли. Бер авыл җирлеге булу бик уңайлы. Сүздә һәр көн шушы авылда бөтен күрәсе килгән кеше күрә. Авылыбыз бүгенге көндә бөтен тирән сулышы белән эшли, яши дип әйтә алам. 500-дән артык халкыбыз бар. Гөрләп торган мәктәбе бар. Балалар бакчасы бар. Укучылары да бар, укытучылары да полный комплект белән эшләп яталар. 2 магазиныбыз бар, бер-берсенә здоровый конкуренция ясап,
эшләп яталар, авыл халкын бөтен кирәк-яраклар белән тәэмин итеп торалар. Салым акчалары да җирлектәге юлларны төзекләндерү һәм карау, авыл территориясын тәртипкә китерү өчен зур ярдәм итә ди ул. Клуб каршысына балалар мәйданчыгы, һәрбер урамга диярлек жүрүп чыктык инде без, капиталь ремонт ясап, гравий түшәп чыктык. Аларны эшләгәчтен кеше күрә башлады һәм инде җыюда проблемалар кимеде дип әйтергә була. Һәм без үзебезнең 3 ел рәттән инде практикага керттек, авылның ихаталарын профнастил белән әйләндереп алу дигән практикага керттек. Халык белән дә моның белән килешеп эшлибез. Менә авылга кергәндә юл буендагы күренеп торган искергән ихаталарның капкаларын, коймаларын шушы профнастилны без үзара салым акчасына алабыз да, алар үзләре шушыны ясап куялар. Җирлектә төрле юнәлештә үз эшен башлаучылар, фермер хуҗалыгы булып оешып эшләүчеләр дә бар. Үз мәшгульләр дә байтак теркәлгән. 3 КФХ бар. Берсе КФХ Хафизова, анысы терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнә. Тоже үзенең пай җирләре бар арендада. Инде КФХ Гаспарян терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнә, шулай ук аның да сыерлары бар. Көтүлек җирләрен арендага алып, шунда көтүлек белән шөгыльләнеп яшәп ятабыз әкрен генә. Инде 3нче КФХбыз безнең күбесенчә халыкны һәм якын тирә авылларны печән белән тәэмин итү буенча шөгыльләнә. Күбесенчә игенчелек инде. Җирлектә урнашкан Альфира Хафизова крестьян фермер хуҗалыгы берничә ел инде терлекчелек юнәлешендә нәтиҗәле эшләп килүче хуҗалыкларның берсе. Эш башлаганда шәхси хуҗалыкларында 8 баш савым сыеры булган. Бүген аларның саны 100 башка җиткән. Тормыш иптәше Алмаз белән 4 авылдашларын эшли иткәннәр. Узган ел Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының грантына да ия булган фермер хуҗалыгы. Башта инде теге өйдән 20 сыер белән чыктык бит инде, һаман шуларны арттыра, кешеләрдән ала. Шулай итеп без хәзер 100 баш сыерга җиттек. Аннан соң былтыр без грант алдык. 4 миллион 372 башка. Менә шуны әле файдаланып бетереп булмады әле. Менә шуның белән без фермерский хозяйствога кирип киттек инде. Biz әле бүгенге чорда сөтне сатабыз гына, алай тора бара, может, эшкәртә дә башларбыз. Авыл халкы бүген җирлектә булган үзгәрешләрдән бик канәгать. Чөнки үзенең шәхси ярдәме белән башкарылган эшләр һәрберсе күз алдында һәм авыл өчен эшләнә. Менә үз мәшгульлек программасы ачу бигрәк тә авылдагы үз көнен күрешләргә бик яхшы йогынты ясады. Менә бүгенге көндә Габдуллин Рауил дигән кешебез үзенең сервисын ачып җибәрде. Менә ул пенсиягә чыкканчы Себердә вакыты белән эшләп йөргән кеше, менә хәзер пенсиягә чыгып, авылга кайтып, тик ятканча дип инде үзенең эшен башлап җибәрде. Салым акчаларын җыюда катнашып, авыл халкы авылны төзекләндерүгә, матурайтуга үз өлешен кертә. Олышакмак авылы да чиста, көннән-көн матурая төзекләнә бара, яңа өйләр сафка баса. Авыл халкы киләчәккә матурлар, матур теләкләр белән яши. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Кичә хәрби хезмәткә чакырылучы көн узды. Анда гадәттәгечә хәрби хезмәткә алыначак егетләр һәм аларның әти-әниләре район җәмәгатьчелеге катнашты. Толырак Лилия Шәймиева. Бер ел гына тормыш сынауларын узарга, ныгырга аздыр бәлкем. Ләкин бу вакытны егетләребез намусларына тапшырмыйча, илебезнең тынычлыгы аларның кулларда икәнен белеп, файдалы, җаваплы итеп үткәрсеннәр иде. Егетләргә җылы теләкләрен җиткерергә бу елны да шактый кунак килде. Залда отырган район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов Әфган сугышы ветераннары егетләргә хәйр фатихаларын бирде. Ил җигет туган ил саклар өчен. Моны берәү булды. Берәү булды. Ерекне дигәнбез. Топларда. Рамдында социаль Бүгенге көндә инде 17 егетебез хәрби хезмәтләрен башлап җибәрде. Тиздән аларның сафын калган райондашларыбыз да тулыландырачак. Армиягә китүчеләрнең бәйрәменә балалар бакчаларында тәрбияләнүче нәниләр, мәктәп укучыларда катнашып, матур җырларын, дәртле биюләрен бүләк иттеләр. Егетләргә җылы теләкләрен районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов, Әфган сугышы ветераны майор Ринат Харрасов, Әфган сугышы ветераннарының район совет рәисе Данил Госманов та җиткерде. Совет гаскәрләрен Әфган җиреннән чыгаруга 30 ел тулу уңаеннан районыбызның Әфган һәм локаль сугышы ветераннарына истәлек медальләре тапшырылды. Болашак солдатларыбыз инде алар мәгълүмат әйтеп китте, 3 ел хезмәт иткән
безнең үзебезгә 2 ел хезмәт итәргә туры килде. Хәзер арада бар дип бер генә юлда. Бер ел инде ул бик кыска, ул бетте. Ул солдат тормышы инде ис китмәде. Залда уллары өчен горурланып та, борчылып та утырган әти-әниләрнең күзен яшь элпәсе каплап алган. Һәрберебез өчен бала бәгырь иде. Гаиләдә сөеп һәм кадерләп үстергән һәр егет бүген солдат каешын буарга әзерләнә. Егетләребезгә бәйрәм истәлеге итеп бүләкләр, әниләргә исә чәчәк, гөлләмәләре тапшырылды. Мин беренче тапкыр инде угылма армия сафларына озатам инде. Балалар исән-сау йөреп кайтсыннар. Без аларны бик сагынып, яратып көтеп алабыз. Алардан һәрбер килгән хәбәрне теләкләр теләп каршы алабыз инде. Шуңа күрә балалар исән-сау йөрсеннәр дә, сау сәламәт булсын, Ходай юлларында яхшы кешеләр белән очрасын. Тормыш юлына озатабыз инде. Менә шушы этапны җиңел генә җиңеп чыксыннар. Күтәренке кәеф белән исән имин үзебезнең җирлеккә әйләнеп кайтсыннар. Мин Муслим районыннан үстеләгем белән армиягә китәм. Армиядә авыемда хезмәт итеп кайттым. 4 ел эшлим. Егетләребезгә ныклык, көчле рух хезмәтләрендә уңышлар теләп калабыз. Юлларыгызда яхшы иптәшләр, гадел Юлия Шәймиева, Динар Нуртдинов. Муслимда милли проектлар нәтиҗәле эшли. Мәгариф юнәлешендә җирлегебездә берничә проект тормышка ашырыла. Шуларның берсе үсеш ноктасы проекты. Проект кысаларында башкарылучы эшләр турында. Алдагы сюжетта. Үсеш ноктасы проекты кысаларында Муслим гимназиясында, лицейда һәм Габдулла Тукай исемендәге Муслим урта мәктәбендә технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре кабинетлары ясалды. Муслим гимназиясында кабинетлар төзекләндерелеп, бүген җиһазлар урнаштыру төгәлләнеп килә. Гимназияда үсеш ноктасы проекты кысаларында 3 кабинет булдырылды. Алар ОБЖ, технология, информатика кабинетлары, педагогларыбыз әлеге проект буенча курсларда булып кайттылар, үзләренең белемнәрен тагын да тулыландырдылар. Муслим лицейында әлеге кабинетларда җиһазлар урнаштыру инде төгәлләнгән. Укучылар һәм укытучылар әлеге кабинетларда заманча белем бирү һәм уку өчен мөмкинлекләрнең тагын да артуын билгеләп үттеләр. Шушы комплекс ярдәмендә иң беренче чиратта инде Акбурдан башка инде язырга, сөртергә, зурайтырга һәм инде турыдан-туры интернет челтәре аша эшләргә ярдәм итә. Шушы интернет челтәреннән алган информация белән без турыдан-туры эшли алабыз, үзгәртә алабыз. Biz инде интерактив рәвештә интернет челтәрләренә керә алабыз, шулай без анда вариантлар эшлибез. Безгә экзаменнарга әзерләнүе тагын да җиңелрәк һәм бар мөмкинлекләр дә тудырылды. Безнең өчен бик рәхмәтле һәм точка роста проекты безгә тагын да үсергә мөмкинлекләр бирде. Республика күләмендә һәм федераль дәрәҗәдә эшләүче милли проектлар барысы да төбәк һәм җирлекләрдә яшәүчеләрнең тормыш конкурсын яхшырту, заманча һәм уңайлы мөхиттә яшәтү, белем бирү максатын күздә тота. Бүген республикабызга, җирлегебезгә килүче кунакларда бездән мөмкинлекләр һәм уңайлыкларны, гомумән матур төбәктә яшәүебезгә сокланып китәләр. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Вадим Миндбаев, Муслим телевидениесе. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Әлеге дата уңаеннан районда төрле чаралар үткәрелә. Шуларның берсе Росквиз интеллектуаль уеныннан безнең репортаж. Муслим гимназиясында халыклар бердәмлеге көненә багышланган чара узды. Росквиз дип исемләнгән интеллектуаль уенны Бердәм Россия сәяси партиясының Муслим җирле бүлеге һәм гимназияның тарих һәм җәмгыять укытучылары үткәрде. Уенны безнең Бердәм Россия сәяси партиясының яклаучылары тәкъдим иттеләр. Һәм инде бу уен безнең республика күләм бөтен районнарда да менә 4 ноябрьгә хәтле үткәрелә. Бу уеннан мин нәрсә көттем? Мин инде бу уеннан көттем балаларның шушы көннең иштәлеген белүләрен, һәм инде гомумән үзебезнең тарихны белүне күрәсем килгән иде. Уенда гимназияның 11 сыйныф укучыларын берләштергән Мирас, җәмгыять һәм физмат командалары ярышты. Алар ышанам, ышанмыйм, тимер логика, числобол, рус рулеткасы дип исемләнгән 5 раундта Россия һәм анда яшәүче милләтләр турындагы илебез тарихына багышланган төрле сорауларга җавап бирделәр. Сораулар авыр булуга карамастан, укучылар төгәл һәм матур җаваплар бирделәр, тарих буенча белем дәрәҗәләренең югары булуын расладылар. Сегодня в гимназии прошла интеллектуальная игра в рамках Дня народного единства, и мы приняли в нее участие и заняли 3 место. Я получил много удовольствия и много знаний. Бүген гимназия бездә бердәмлек көненә багышланган чара узды. Без бу чарада бик актив катнаштык.
Миңа бу чара бик ошады, чөнки илебез турында күп төрле кызыклы мәгълүматлар тупладык. Безнең команда беренче урынны яулады. Җыелган гомуми баллар буенча җәмгыять командасы беренче урынны яулады. Физмат командасы икенче урынга чыкты. Мирас командасы өченче урында. Партияның башкарма комитеты җитәкчесе Сәүия Хәбирова җиңүчеләргә Бердәм Россия сәяси партиясының грамоталарын һәм истәлекле бүләкләрен тапшырды. Укучыларны әзерләгән тарих һәм җәмгыять фәне укытучыларына партияның Мөслим җирле бүлеге рәхмәт хатлары бирелде. Фәридә Гантинова, Вадим Минбаев, Мөслим телевидениесе. Язучылар гомумән әдәбият, сәнгать тәхәлләре Мөслимдә еш кунак. Бу атнада җирлегебезгә Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла һәм Татарстанның халык артисты Рөстәм Маликов килде. Алар белән Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә очрашу узды. Бу юлы укучылар белән очрашуга Татарстан Республикасының халык язучысы Рабит Батулла һәм Башкортстан Республикасының атказанган Татарстан Республикасының халык артисты җырчы Рөстәм Маликов килде. Килүләренең максатын алар мөслимләр белән очрашу һәм аралашу дип билгеләп үттеләр. Бер кашан да мин нәрсә сөйләсәмне белмим сәхнәгә чыкканда. Мин балаларның күзенә карыйм, аларның сорауларын булган соракта җавап бирәм. Шундан соң китә, аралаш китә. Әзерләнеп, мин шул турыда сөйлим әле дигән әйбер юк, чөнки мин гомер буена укытучы булып эшләгән, имәнем дә укытучы бөтен нәрсәгә әзер булырга тиеш. Һәм балаларның кызыксыну күзләре әйтә аның нәрсә турыда сөйләсен. Дөрес концертлар карыйсыз, бу бакчалар түлисез. Әмма ләкин аларның һәммәсе дә мин 100% дип әйтә алам, курыкмыйча авыз ачып кына тору, кашандыр язылган язмага авызны туры китереп тору. Ул инде әзрәк кенә теге менә сугыштан соң калган консервы банкаларын ашап тора. Очрашу мәктәп укучысы Гүзәл Заманова башкаруындагы иң матур тел ул минем туган телем дип исемләнгән җыр белән башланып китте. Укучылар кунакларны сәламләп, шундай мәртәбәле кунаклар килүе белән горурлануларын белдерделәр. Роберт Батулла мәктәп музеена үзе турында язылган китапны бүләк итте. Рөстәм Маликов кубыз, курай, үз тавышы ярдәмендә Илкәем җырына композиция күрсәтте. Әлеге композиция барлык катнашучыларда зур соклану тудырды. Очрашу сорау-җавап формасында барды. Теләгән һәркем кунакларга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирделәр. Язучы һәм җырчы тормышыннан кызыклы һәм истәлекле вакыйгалар белән таныштылар. Бу очрашу бик тә күңелле һәм бик тә кызык булды. Һәм инде монда килгән барлык укучылар да, барлык анда укытучылар да һәм кунаклар да бу очрашудан бары тик яхшы фикерләр һәм яхшы тәэсирдә генә калгандыр дип уйлыйм. Рабит Батулла белән Рөстәм Маликов белән очрашу миңа бик нык ошады. Аларның фикерле булулары, туры сүзле булулары, бары тик якты, матур уйларына калдыра. Һәм күңелемдә бу очрашу әле мәңгегә уелып калыр дип ышанып калам. 2 сәгатькә якын дәвам иткән очрашу бер тында узган сыман булды. Халык язучысы Рабит Батулланың кызыклы да, гыйбрәтле дә чыгышы укучыларда зур кызыксыну уятты. Җырчы Муса Маликовның халык җырларын башкаруы, төрле уен коралларында уйнавы барлык катнашучыларны таң калдырды. Очрашу кич белән район мәдәният йортында дәвам итте. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр актив тормыш алып бара. Мәдәни һәм спорт чараларына да яратып йөри алар. Шундый чараларның берсе кичә Нептун бассейнында узды. Биредә өлкән буын йөзү ярышларында көч сынашты. Нептун йөзү бассейнында узган ярышларда өлкәннәр йөзү буенча үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Ярышлар Россия Пенсионерлар союзының район бүлекчәсе һәм район пенсия фонды ярдәме белән оештырылды. Менә бу ярышлар сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау юнәлешендә оештырыла. Моннан тыш әле районда тагын бик күп чаралар оештырырга планлаштырабыз. Районыбызда мондый ветераннар белән чаралар оештыру өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Ярышларда 200-гә якын ир-ат һәм хатын-кыз катнашты. Чараны ачып муниципаль район башлыгы Азат Әхмәтҗанов, Марина Бәдретдинова, Фәридә Ганиева теләкләрен җиткерделәр. Гомуми нәтиҗәләр буенча ир-егетләр һәм хатын-кызлар арасында җиңүчеләр билгеләнде.
Ир-егетләр арасында беренче урын Мөслимнән Тахир Шайхразиевка бирелде. Икенче урынга Яңавылсыдан Михаил Кондраков лайык булды. Өченче урында шулай ук Яңавылсыдан Рафаэль Смелов. Хатын-кызлар арасында өченче урында Мөслимнән Зәйтүнә Мингазова, икенче урында Шуланкадан Тәбрия Сәетгалиева, беренче урынга Мәннәтамактан Галия Вагызова лайык булды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Я плаваю с детства. Спорт очень люблю. Это мое как хобби. Вот сегодня я пришла и так рада. Это дает одушевление человеку, здоровье дает. Надо жить, надо воспользоваться моментом. Шокран өчен рәхмәт. Без пенсионерларга хәзер ни кирәк? Әзрәк актив тормыш кирәк. Шуңа менә мин үзем инвалид булуга карамастан бөтен ярышларда катнашырга тырышам. Мин дәрс буенча да катнашам, велосипедта катнашам, йөзүдә. Спортның мин бүтән төрләрендә бик яратам. Һәрбер оештырылган ярышларда теләп катнашам. Минем авыл җирлеген Исламова Илүсәне һәр вакыт үстен күрсәтәсем килә. Инде 70 яшь тулып китүгә карамастан, мин калган иптәшләремне шушы спортка тартылырга индим. Әйе, бүген күп очракта өлкәннәребезгә аралашу, дуслашу, очрашу җитми. Даими үткәрелеп торучы мондый спорт чаралары аларны очраштырып, күрештереп кенә калмый, бәлки сәламәтлекләрен кайгыртырга, актив тормыш белән яшәргә дә ярдәм итә. Фәридә Гайнтилова, Вадим Миңнебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Рим Мавзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Готово. Спасибо. А гарантия? Минуточку. Вот ваш электронный чек. Пользуясь услугами самозанятых, можно подтвердить свои расходы документально, получив чек в электронном виде. Это Антон. Он фрилансер. Официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей. И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казани или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Эх, яңа машина аласы килә. Акчасын гына ничек җыясы? Көтмә, көтәргә кирәкми. Бәлки ришвәт алыргадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла. Алло, полиция. Здравствуйте. В школе 9761 находится бомба. Просьба организованно покинуть помещение через эвакуационные выходы.